Зилара һәм Сирин Хөснетдиновлар бүлек авылында иң күп мал асраучылардыр мөгаен. Үзләре әйтмешли, бу аларның гаилә бизнесы. Шәһәргә күченгәннәре дә атна сайын кайтып булыша икән. 3 сыердан башланган эшнең мондый юнәлеш аласын ул вакытта үзләре чамаладымы икән? 2000 елда без 3 баш мал белән терлек асрый башлаган идек. 3 баш савым сыеры белән 2016 елда шушы мини-фермалар программасына катнашып 200 мең акча алгачтын, шушы ферманы төзеп 8 баш мал белән башлаган идек инде. Хәзерге көндә, бүгенге көндә 20 баш савым сыерыбыз бар. Бөтенесе бергә инде 38 баш ире терлек малыбыз бар инде. Яшерин батырын түгел, быел төп кыенлык терлек азыгы кытлыгы. Бүген маллары көтүдә йөри, әмма анда да әллә ни шимшәнер әйбер калмаган. Үлен киеп бетте диләр. Шуңа көтүдән кайткач та ашатырга туры килә. Быел үз җирем булса да, җитәрлек азык әзерли алмаган булырлар иде. Ә менә киләчәктә тракторны юнәтеп, җирләр алырга исәпләре юк түгел Хөснетдиновларның. Инде исәптә бар, киләчәктә Алла бирсә, безнең инде яшьләр булгачтан, ул вакытта пай җирләре бүлгән чагында без авылда түгел идек. Безнең шуның белән җирләребез юк инде. Безнең җирләр юк. Сатып алып, меңенче эшләдек, но малларны һаман да арттырган чиракта техникалар алып, җир алып эшләргә исәбез бар инде.